Исәнмесез, балалар. Танылган очучы Валерий Павлович Чкалов математиканы һавадагы очыш белән чагыштырган. Әйдәгез бездә бүгенге дәрестә математика иленә очып, үзебез өчен яңа ачышлар ясыйбыз. Уйлап карагыз әле, Әфлисунның ничә өлеше булыр? Без күп, Әфлисун бер генә. Ничә өлеше бар? Сана тиз генә. Бу өлешләр әти белән әнигә, бу өлешләр бабай белән әбигә, бу өлешләр абый белән апага, ә булары песи белән миңа. Әфлисунның 8 өлеше булды. Моны сез предметлар саныннан белдегез. Сез нәрсә ул өлеш дип сорарсыз? Бүгенге дәрестә без вакланмалар һәм өлешләр белән танышып, бөтенне тигез өлешләргә бүләргә, вакланмаларны дөрес язырга һәм чагыштырырга өйрәнербез. Өлешләр ул бөтеннең тигез кисәкләре. Әгәр предмет бер төрле кисәкләргә бүленсә, ул кисәкләр өлеш дип атала. Мәсәлән, тортны башта 2 тигез өлешкә бүлсәң, тортның шундый һәр кисәге 2дән 1 өлеше яки яртысы дип аталачак. Аннары тортны 4 тигез өлешкә бүлсәң, тортның шундый һәр кисәге 4дән 1 өлеше яки ширек дип аталачак. Тортны 8 тигез өлешкә бүлсәң, тортның шундый һәр кисәге 8дән 1 өлеш дип аталачак. Өлешләрне 2 сан белән билгелиләр. Әгәр дә тортны 5 тигез кисәккә бүлсәң һәм шундый 2 өлешне алсаң, 5дән 2 өлеше килеп чыга. Аны булай язалар. Сызык астына предметның ничә тигез өлешкә бүленүен, ә сызык өстенә ничә шундый кисәк алынуын язалар. 3дән 1, 5дән 2, 8дән 1 һәм башка шундый саннар вакланмалар була. Вакланмада өстәге санны санаучы, астагы санны ваклаучы дип атыйлар. Балалар, ничек уйлыйсыз? Вакланмаларны чагыштырып буламы? Әлбәттә була. Без аларны 2 төрле ысул белән чагыштырып карыйбыз. Ваклаучылар бер төрле булганда һәм санаучылар бер төрле булганда. 2 вакланманың ваклаучылар бер төрле булганда, кайсы вакланмада санаучы кимрәк, шул вакланма кечерәк булачак. Мәсәлән, 5дән 2 вакланмасы 5дән 4 вакланмасыннан кечерәк, чөнки 2 4дән әзрәк. 2 вакланманың санаучылар бер төрле булганда, кайсы вакланмада ваклаучы зуррак, шул вакланма кечерәк булачак. Мәсәлән, 2дән 1 вакланмасы 4дән 1 вакланмасыннан зуррак, чөнки 4 2дән күбрәк. Балалар, хәзер вакланмалар белән мәсьәләләр чишәргә өйрәнербез. Мәсьәләләрнең 2 төрен карап китик. Санның өлешен табу һәм өлеше буенча сан табу. Беренче төргә мәсьәлә. Туристларга 20 километр юл үтәргә кирәк. Алар барлык юлның 5дән 3-ен үтте. Туристлар ничә километр юл үткән? Бу мәсьәләне чишәргә безгә кагыйдә булышыр. Санның өлешен табар өчен бирелгән санны башта ваклаучыга бүләргә, аннары санаучыга тапкырларга кирәк. Димәк, 20-не бүләбез 5-кә, аннары тапкырлыйбыз 3-кә. 12 километр туристлар үткән. Икенче төргәдә туристлар турында мәсьәлә. Беренче көнне туристлар 10 километр юл үтте. Бу барлык юлның 5дән 2-се генә. Барлык маршрутның озынлыгын табырга кирәк. Бу мәсьәләне мондый кагыйдә ярдәмендә чишәрбез. Өлеше буенча санны табар өчен бирелгән өлешне башта санаучыга бүләргә, аннары ваклаучыга тапкырларга кирәк. Димәк, 10-ны башта 2-гә бүләбез, аннары 5-кә тапкырлыйбыз. 25 километр маршрут озынлыгы. Бүгенге дәрестә без өлешләр һәм вакланмалар белән танышып, аларны дөрес язырга һәм чагыштырырга өйрәндек. Нәтиҗә ясыйк. Өлешләр ул бөтеннең тигез кисәкләре. Өлешләрне 2 сан белән билгелиләр. Укыганда астан өскә укыйлар. 4дән 1 бу вакланма. Вакланмада өстәге сан санаучы, астагы сан ваклаучы дип атала. Вакланмаларны чагыштырганда, кайсысында санаучы күбрәк, шул вакланма зуррак булачак. Буларны онытмагыз, исегездә калдырыгыз.